Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Bugün bizning ahiret dərslәренең cennet, uzgan dərstə cehennem buldu. Hem biz sizin bilə söyləşdik. Kişinin tənində bulğan en hürmetli əgzası деп әйтик менде, yüzü. Ничек итеп шушы hürmetli yüzünü хурлыкка төшерәчәкләр. Çünkü cehennem, gazap, kıyamet gazabı, anda söz bara, ol авырту, ol sızlanu белән генә түгел, нәрсәндер яндырып, кидереп, бәлки әле хурлык турында да сүз бара. Çünkü анда әле газап, ol позор да булачак. Һәм менә кешенең yüzü bu dünyada hürmetli, ихтирамлы булса, cehennemde biz әйттек, yüz белән аска атачаклар. Кеше yüzü белән йөрәчәк, аягы белән түгел, yüzü белән. Аннарысын yüzünü яндыру турында бик күп аятлар һәм хадислар килә. Бүген җәннәт җиңелрәк инде, иншалла. Күңелгә якынрак. Җәннәттә без сөйләшкән идек балаларның җәннәткә керүләре турында кайбер галимнәр арасында бәхәсләргә кирдек. Шулай бит, мәсәлән, имансызларның балалары кая керәчәк дигән сорауларны бирдек инде. Һәм бүген сөйләшәбез пәйгамбәребезнең өммәтеннән җәннәтнең күпме өлеше булачак шуның турында. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям безнең өммәт җәннәттә күпме өлеш булачак. Әлбәттә, аның төгәл санын Аллаһ Тәгаләдән башка білуші yok, шулай бит, çünkü ümmetнең дә күп микәнен без белмибез. Сөйкле пәйгамбәребез килгән, ул яшәгән заманнан алып, дөнья биткәнче кемнәр аңа иярсә, кемнәр аның сөннәтендә булса, алар барысы да пәйгамбәребезнең өммәте булачак. Шуңа күрә күпме булыр алар? Аны Аллаһ Тәгалә үзе генә белә. Ләкин әйдәгез кайбер хадисләргә тукталыйк. Мәсәлән, Имам Бухари тапшыра Саид ибн Җубайр dan hadis İbn Abbas peygamberimizden şunday hadis tapşırdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Uridat aleyyel umam. Allah Teala mina ümmetlerini күрсәтте di. Bu нәрсә дигән сүз күрсәтте. Үткән заманда. Глагол прошедшего времени шулай бит. Күрсәтте di булачакны. Çünkü Allah Teala kıyamet bit әле булмады. Кыямет көнендә әле кешеләр басмады. Ләкин Аллаһ Тәгалә инде күрсәтте. Ничек булачак ул? Киләчәктә булачак әйберне Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям күрде. Шуңа күрә ул нәрсә ди? Миңа Аллаһ өммәтләрне күрсәтте ди. Һәм алар арасында ди бар иде өммәт булып пәйгамбәренә ияреп килгән кешеләр ди. Мәсәлән, анда bir целый группа дип әйтегәндә, күп иде ди. Кайберләре арасында ди кичкенә төркем булды ди. Мәсәлән, бар пәйгамбәрләр аларга кеше күбрәк иярде, бар пәйгамбәрләр аларга әзрәк иярде. Һәм булачак пәйгамбәрләр аларга бик әз иярде. Шулай бит. Чөнки пәйгамбәр үз вазифасын үти, ул нишләй? Ул кешеләрне өнди. Нәтиҗә кемдә? Аллаһ Тәгаләдә. Шулай бит. Шуңа күрә пәйгамбәр үз эшен эшләде. Ул вазифасын үтәде. Шуңа күрә мин ди күрдем ди пәйгамбәрне ди, аның артыннан күп кеше бара иде ди. Булды пәйгамбәр ди, аның артыннан бер төркем бара иде ди. Ничәдер дистә инде. Мәсәлән, 30, 40, 50, ләкин йөзләгән түгел, меңләгән түгел. Һәм мин күрдем ди шундый пәйгамбәрне ди, ямурру ма'аху ал-ашара ди. Мин аның бер дистә кеше ияргән иде. Десяток человек ди. Карагыз, пәйгамбәр гомер буе кешеләрне исламга чакырган. Бу ниндидер имам түгел, хәзрәт түгел, ниндидер галим генә түгел. Бу кем? Бу Аллаһның пәйгамбәре. Аллаһ Тәгалә аңа вахи биргән. Әле надо учитывать тот факт, әле кешеләр озак яшәгән. Шулаймы? Мәсәлән, Нух Адәм 1000 ел яшәде. Нух 950 ел дәгъват кылды. Аның получается стаж пророческий гына 950 ел. Пәйгамбәребез ничә ел? 20 ел. Ләкин аның пәйгамбәрлеге дәвам итә дөнья биткәнче. Шулай бит инде.
Шуңа күрә әле озак яшәделәр, озак барды. Әмма карагыз, аның артына ияргән фақат ничә кеше? Бер дистә кеше. 10 мында 11-12 мен. Ва набию ямурру ма'аху al-khamsa. Һәм мин күрдем шундый пәйгамбәрне ди, аның артыннан 5 кеше бара иде ди. Пәйгамбәр гомер буе пәйгамбәрлек итеп артына 5 кеше ияргән. Ва набию ямурру вахда. Һәм мин күрдем пәйгамбәрне ди, бер үзе бара иде ди. Бу нәрсә дигән сүз? Аңа бер кем иярмәгән. Карагыз, целый пәйгамбәр килгән. Халыкны вахи белән Аллаһ юлына индәгән, бер кем дә аңа җавап бирмәгән. Менә бу нәрсәне аңлата? Бездән сәбәп, нәтиҗә Аллаһтан. Әгәр дә нәтиҗә юк икән, бу безне туктатырга тиешме? Юк. Юк. Без барыбер Аллаһ юлында хезмәт итәргә тиеш. Чөнки, мәсәлән, кайбер имамнар, кайбер авыл муллалары, шулай алар белән күрешкәндә, сөйләшкәндә, шулай бераз гына зар кыла башлыйлар, борчыла башлыйлар. Менә ди ничә ел ди бу авылда хезмәт итәм, имам булып ди, кешеләргә күп муагазлар сөйлим, ә минем ди һаман мәчеттә 5 кенә кеше ди, яки анда 10 гына кеше ди, яки 2 генә кеше ди, яки бер үзем ди. Карагыз. Пәйгамбәр Аллаһыдан вахи белән кешеләрне индәгән исламга кыямәттә бер үзе басып тора. Димәк, аның дәгъватына бер кем дә кабул итмәгән дәгъватын. Ләкин ул пәйгамбәрне юкка чыгардымы? Юк, ул үзенең эшен эшләде. Ул үзенең эшен эшләде. Ул вазифасын үтәде һәм аңа хөрмәт, аңа ихтирам. Ни өчен? Чөнки ул үзеннән торганны эшләде. Калганы Аллаһтан. Шуңа күрә һәр кем үзеннән торганны эшләргә тиеш. Калганын Аллаһка тапшыра. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә нәрсә диде Ибраһимга? Тау башына мендәген кешеләрне хаҗга чакыр диде. Уйлап карагыз, бер Ибраһим менеп китте тау башына, бу якка чыгып кычкыра, килегез әйдә хаҗга. Бу якка кычкыра. Физика законнарын карасак, бер кешенең микрофонсыз кычкыруы кая кадәр ишетелә? Әллә ни ярак түгел. Инде бик өстә булып, киртәләр булмыйча, җилдә әле арттан булса, бераз күбрәк, ничәдер метрга, ничәдер 100 метрга күбрәк ишетелергә мөмкин. Ләкин Ибраһим нишләде? Аллаһның әмрен үтәдеме? Менде дә үтәде. Аның чакыруын кешеләргә кем ирештерде? Аллаһ. Аллаһ. Ничә мең ел үтте Ибраһим киткәнгә? Әле һаман барабыз. Шулаймы? Ишетеп. Шуңа күрә нәрсә дибез? Ләббәйк дибез. Нәрсә дигән сүз? Ләббәйк. Я перед тобой, я пришел. Я Раббым, ты меня позвал? Я пришел. Ибраһим аша чакырды бит. Менә киләбез хәзердә. Нух, Муса пәйгамбәр. Муса алейхиссалам. Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Бәну Исраил халкын алда кит диде. Кач диде Фиргауннан, явыз залимнан диде. Муса нишләде? Алды да качты. Арттан китте колесницалар белән Фиргаун, бүтән гаскәре белән, кораллары белән. Бер нәрсәләрен калдырмыйлар. Шулай бит, куып җитсәләр. Килеп терәлделәр. Нәрсә? Кызыл диңгез, Красное море. Бер кая китә алмый. Бер кая китә алмый. Нишләмәк кирәк? Монда бит инде китте, кемдәдер шикләнү китте, кемдәдер вәсвәсә китте. Лучше шунда утырган булсак, кул булып Фиргаунга. Әле хит исән калырыйк. Муса нәрсә ди? Аллаһ миңа нәрсә кушты, шуны эшләдем ди. Шулаймы? Все китте тегендә тузан, килә колесницалар, кылычлар белән бер кем калдырмый. Аллаһ алда тагын следующий әмерне әйтте. Нәрсә диде? Таягыңны алда сук диде диңгезгә. Ничек инде? Таякны алып диңгезгә сугыра. Эшлә эшеңне. Аллаһ Тәгалә әйтте, калганын мин эшлим. Таягын алды да диңгезгә сукты. 12 коридор. Диңгез суы күтәрелде. 12 коридор ачылды дип әйтелә тәфсирдә. Рахатланып чыгып киттеләр. Таяк белән су ниттеме, ширпат иттеме? Юк, үзенекен эшләде, калганын алды. Шуның кебек имам
хазрет, галим, абыстай, мұсылман, ғади мұсылман, ниде yok, указада yok, ниде, кімнедір динге үнді, кімнедір вағазлы, әлхамдулилля, вағазласын, ішін алып барсын, Аллах нәтиже бере. Bir нәтиже болмаса да, барбір ішлерге керек. Қарағыз, пейғамбар, ямурру вахдах дей, бір өзі келеді, бір өзі дей, демек бір кімде yok, ермеген. Хотя бы бір кіші болсын, yok ансада. Ярар, шундан соң, пейғамбар саллаллаху алейхи айта, шундан мен дей, шитте көрдім бір түркім, зор түркім кіші дей. Шундай, не дейінді, темный пятно дей, шу қадлы кішілер көбей дей. Шундан соң мен енді үмітлендім дей, бұл менің үмметімдір деп дей. Һәм айттым дей, я Джебраил, хаулаи уммети, бұл менің үмметім дей, көбейянда кішілер. Шундан соң Джебраил мен айтты дей, жоқ дей. Міне бұл ұфыққа қара деп айтты дей, міне бұл горизонтқа қара деп айтты дей. Шундан соң мен көрдім дей, анда бик көп кішілер еді. Бик көп кішілер еді. Һәм Джебраил меңа айтты дей, яғни тігі петнодан да зуры дей мұнда, кіші көбірек еді. Шундан соң Джебраил айтты дей, міне бұл сенің үмметің деп айтты дей. Бұл сенің үмметің, тігісі түгіл. Һәм шундан соң нәрсе дей, وَهَؤُلَاءِ سَبْعُونَ أَلْفًا قُدَّامَهُمْ لَا حِسَابَ عَلَيْهِمْ وَلَا عَذَابْ дей. Һәм аларның алдында 70 мың кіші бар дей. 70 мың кіші дей. Алар алдан баралар. Это самый лучший, самый достойный. Нәрсе дей? Аларға дей хиш бір хисап болмас, һәм хиш бір ғазап болмас дей. То есть бұларға бүтінне хисапсыз жәнетке кірешеклер. Бұларға хисап та болмайшақ. 70 мың кіші дей. Алар кіріп кетерлер жәнетке хисапсыз дей. Һәм мына бұл бірінші түркім, ол кімнің түркімі болды енді? Бірінші петно деп айтабыз енді, қоратап, Ирақта. Муса алейхиссаламнікі. Бәну Исраил халқы, сыны Израилевой. Һәм қай бір хадислерде келе ол, мәселен, Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтқан, «Фараджауту ан такуна уммати фақила хаза Муса ва қаумуху» дей. Мен де шул бірінші қора топны көргәш дей, Ирақта зор петно дей, кіші көбінді. Мен де үмітленген едім, бұл менің үмметімдір деп дей. Ләкин меңа әйтілді дей, бұл Муса хаманың халқы дей. Демәк, ең көп пейғамбарыбыздан соң халық иерген үммет Бәну Исраил халқы һәм Мусаның үмметі болайынды. Шулай бит? Муса алейхиссаламның үмметі. Әлбәттә, әгәр дә қойсақ енді шағыштырсақ Бәну Исраил халқын, хәтя Бәну Исраилда әлләнчә пейғамбар келді. Шулай ма? Алар Бәну Исраилдан булдылар. Мәсәлән, шағыштырсақ пейғамбарыбызның үмметі, пейғамбарның үмметі көбірек. Пейғамбарыбызның үмметі һичшиксез көбірек, чөнки ол күрді мында қоратап, мындағысы зуррағы. Бұл хадисте көрсәтә, пейғамбарыбызның үмметі көбірек бола. Һәм қай бір хадислерде келәйінді, мен де өзімнің үмметімні көрдім дей, ол менің үмметім дей, бүтін үзәнліклеріні һәм тауларыны қоплаған еді. Яғни кіші шул қадар көп болған, бүтін равниналар, возвышенностьларда кішілер еді дей. Шундан соң, мен де шул қатлы сиіндім дей, үмметімнің меңа кіші көп ерген екен деп, мен де сиіндім дей, һәм аларның дей қияфетлері де мен ашады дей. Чөнки пейғамбарыбыздың үмметі ол айырылып тұрашақ. Шулай бит, тахарат алу білән, не білән, аларның маңғайларында йылдыз балқып тұрашақ, аларның башқа қияфетте болашақлар, һәм мен аларының дей көп болуы да, һәм аларның қияфетлері мен ашады дей. Шундан соң Аллах Тағала меңа сұрау берді дей. Сен ризамы инде Мұхаммад деп айтты дей. То есть ты доволен деп айтты дей. Шундан соң әйе, Раббым, мен бик риза деп айттым дей. Яғни Аллах Тағала, қарағыз, сүйікті пейғамбарыбызны шул қадар ярата, аның көңілі болды ма, жоқ ма деп сұрай. Сен ризамы инде дей, қанағат місін дей. Әйе, Раббым, мен риза дей. Анарысың, мына бұл 70 мың түркім турында. Шулай ук хадислер келе, 70 мың кіші хисапсыз кірешек деген инде жәннетке.
Мәсәлән, шуларның берсе Абу Умама тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Ва'адани Рабби субханах ан юдхилал джанната мин уммати 70,000 ла хисаба алейхим ва ла азаб." Аллах Тәгалә, Раббым миңа вәгъдә итте ди. Мой Господь обещал мне ди. Минем өммәтемнән 70,000 кешене хисапсыз һәм газапсыз кертергә ди җәннәткә. Хисапсыз дигән сүз без беләбез, бөтен кеше җәннәткә керә хисап белән. Шулаймы? Үлчәү, изгелекләр, явызлыклар, кайсысындыр Аллах гафу итә, кайсысындыр Аллах кабул итми, полный хисап булачак, расчет. Шулаймы? Bütün аның кылган гамәлләрен санаячаклар. Һәм беләбез, кемдер җәннәткә керәчәк газап аша. Шулаймы? Ул керәчәк җәннәткә, ләкин ул газап күрәчәк. Җәһәннәм аша. Без сезнең белән әйттек, җәһәннәмиюн дип әйттек мәле? Җәһәннәмиләр. Алар турында хадис үттек. Ягъни җәннәткә килеп керәчәкләр, йөзләре кара янган, чөнки алар уттан. Шуннан соң Аллаһ аларны йылгада юындырачак, ягъни йылгада кыйначаклар да яңадан җәннәт хисабы, җәннәт кыяфәте керәчәк аларга. Ә менә бу 70,000 Пәйгамбәребезнең өммәтеннән 70,000 кеше, аларга хисап та юк, газап та юк. То есть алар каберләреннән торалар да, төркем булып кирип китәчәкләр кая туры? Җәннәткә кирип китәчәкләр. Миңа Аллаһ Раббым вәгъдә итте ди. Ләкин и это еще не все. Ма'a kulli 1070,000 ди. Шушы 70,000 кешенең ди, һәр меңенә тагын 70,000 ярыр ди. То есть каждые 1000 из этих 70 тысяч с собой возьмет еще по 70 тысяч. 70,000'ның һәр меңенә тагын 70,000 кеше төләшәк. Ну, бу Аллаһның рәхмәте кемгә? Пәйгамбәребезгә һәм аның өммәтенә. Хисапсыз, газапсыз керәчәкләр. Һәм алга таба Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлләм көн-төн тырышты. Дәгъват кылды. Тәрбияләде, төзәтте, җиткерде. То есть надо было до всех довести. Что такое хорошо, что такое плохо. Шулаймы? Нәрсә ул күфрлек, нәрсә ул иман, нәрсә ул таухид, нәрсә ул ширк, нәрсә ул җәннәт юлы, нәрсә ул җәһәннәм юлы. Нәрсә китерә сине Аллаһның ризалыгына, нәрсә китерә сине дучар итә Аллаһның газабына. Нәрсә ул хакыйкать, нәрсә ул ялган. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Мин сезгә калдырдым шундый төннәр, алар көн кебек якты диде. Даже ночи я для вас оставил светлыми, как день диде. Чөнки пәйгамбәр аңлатмаган, шәйнәп каптырмаган бер дә калмады. Ул бүтән әйберне успел, бүтәнесен өлгерде, җитеште. Ни өчен? Без җәннәттә булсын өчен. Шулаймы? Без җәһәннәмдә булмасын өчен. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм бик нык тырышты. Күп дугалар кылды, йылы-йылы сорады. Төнне буе өммәте өчен тырыша борчыла иде һәм кыямәт көнендә дә әле без сезнең белән шәфагать хадисен, узун хадисен үттек. Шулай бит. Бик күп кешене җәһәннәм юлыннан алып җәннәткә күчерәчәк. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм хадисләренең берсендә әйтте. Валлази нәфси биядихи, җанымның хуҗасы булган Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди. Инни арджу ан такуну рубу'a ахлил җанна. Мин өметләнәм ди, я надеюсь ди. Сез, минем өммәтем, җәннәтнең 4тән 1 өлеше булачак ди. 1/4 часть всех обладателей рая, я надеюсь, что это будете вы. Уйлап карагыз. Пәйгамбәребезгә кадәр ничә пәйгамбәр килде? 124 мең дип әйтәләр. 25 пәйгамбәрнең исеме Коръәндә искә алынды. Шулай бит. Өммәтләр бик күп иде. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Мин һәм кыямәт ахырдан бергә киләбез, шулай диде. Пәйгамбәребезнең килүе это уже знак. Нәрсәгә? Что скоро апокалипсис.
Тизден қиямет жетешек. Пейғамбарыбыз келді кішіліктің ақырындағына. Лекен қарағыз нендей нәтиже. Дүрттен бір үліші 25% всего населения рая мен үмітленем сіз болашақсыз деді. Фәкәббәрна. Һәм сахабалар айталар, Абу Саид әл-Худри айта, біз шатлықтан Аллаху акбар деп қышқырды. Несі қышқырмайсың? Сахабалар сүйінділер. Шатландылар, біз Аллаху акбар тәкбир қышқырдық дей. Шуннан соң пейғамбарыбыз айтты дей, арджу ан такуну thulutha ахлил джанна. Я надеюсь, что вы составите треть населения рая. Кеттік. Дүрттен бірсейді, үштен бірсін айланды. Процентлар орта ма? Орта. Үштен бірсі сіз болырсыз деп мен үмітленем дейді. Шундан соң сахабалар бізді Аллаху акбар қышқырдық дейді. Шатландық дейді. Шундан соң пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, арджу ан такуну нисфа ахлил джанна. Мен үмітленем дейді, сіз жәннетнің яртысы болашақсыз дейді. Половина всего рая будете вы. Я надеюсь на это. Мен үмітленем. Пейғамбарыбыз бұш сөз сөйлей ме? Жоқ. Бір қашанда сөйлемей. Вама янтиқу анил хава. Аллах тағала айтты, он никогда не говорит от себя. Аңа келген уахи. Демек, біздің үмітіміз бар. Пейғамбарыбыз үмітлене, ол гарантия бере ала ма? Ол Аллах түгіл. Ол аның елшісі. Һәм мына Аллах қана хәл итә. Ләкин пейғамбарыбыз мен үмітленем сіз жәннетнің яртысы болырсыз. Фәкәббәрна. Бізді Аллаху акбар деп қышқырдық дейді. Қарағыз, жәннет әхіллерінің яртысы пейғамбарыбыздың үмметі. Ләкин кішілік тарихында, в истории человечества біз көп ме шол қадар? Біз келдік ақырдағына. Прямо там, на конце где-то біз келдік. Бізге қадар уже кішілік яшаған едінді. Біз қарайтмейбіз 1000 ел, пейғамбарыбыз 1000 ел ілік келді. Шуай ма? Бысыдағын, бұл ақырдағына, пейғамбарыбыз келгенде уже конец едінді. Все. Уже финишный пряма едінді. Аңа қаттық уже кішілік яшаған едінді. Шуға көре, пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ақырдан айтты, сіз яртысы болырсыз деп үмітленем дегеннен соң айтты, «Ма антум финнаси илля ка ша'рати саудаи фи джилди тhaурин абьяд, ау ка ша'рати байдаин фи джилди тhaурин асвадти». Әгер де сізні дей, менің үмметімні шағыштырсақ, сізге қадар яшаған үмметлер білен дей, сіз дей, не қадар дей? Қора йынлы угізінің сыртындағы бір оқ йынсыз дей. Қарағыз, бір волосинка дей. Вы подобны одной белой волосинке дей на спине черного быка дей. Көп мүйін бар, менің санаған жоқ, мұнда бар ма не? Сельхоз бітірген, нелер, зоологияны әйбәт оқыған. Көп манда аның арқасында йын. 1 квадратный дециметрда көп ме? Аның арқасында, аның тәнінде бик көп йынлар. Миллионлаған. Ләкин, пейғамбарымыз айтты, сіз деп шут бір йынды. Яки керісінше дей, ақ йынлы угізінің арқасындағы бір қора йынсыз дей. То есть, біз мизер, кішілік тарихы білән шағыштырсақ, біз бик әс. Но біздің шанс нендешік зор. Миллионы, 1000 раз больше у нас шансов. Шылай ма? То есть, пейғамбар бит мұны бұлайғын айтмады. Сіз бик әз дей. Әл жәннетнің яртысы сіз дей, болыр деп үмітленем дей. Демек, кішінің пейғамбар үмметінен болуының бәхіті, бәрәкеті қоя? Қарағыз, біз бик әз. Насмалы, но мы в тельняшках, да? То есть, біз бик әз. Ләкин үжмақның яртысы сіз болырсыз деп мен үмітленем дейді. Бәрәкет ме? Аллахның илшісі, пейғамбарыбыздың үмметінің, машалла, бәрәкеті. И это еще не все. Бүгін одни радости, көресің? Сіз вообще расслабляться етерсіз, бит қота. Все нормально, бабай.
Біз сенің біләй жұмақта. Но икенче дәрістә жаханнам. Шуңа күрә кнут и пряник. Бурайда радиаллаху анху тапшыра. Тирмизи риваятында келә. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: Ахлул джаннати 20 ва 100 саф. Jannet әхилләре ди 120 саф булырлар ди. То есть обладатели рая составят 120 рядов. 120 саф булыр ди. 80 минха мин хадихил умма. Шуның 80-і минем уммәтім булыр ди. Киттік ме яртысынан шығып? Уже нешеге киттік? 3-тен 2. 2/3. Қарағыз, яртығына да түгіл. 60 болыр ие. Шулай ма? Мында да 20-ні алдық. Демек, жәннет әхіллерінің 120 сафының 80-і bu ümmet bulurdu. Ve 40 min sairil umam ham qalğan 40'ı bütün ümmetke buyurulurdu. Всего 40'ına bütün всему человечеству bölünüp berildi. Kişilikке, Adem'den başlap peygamberizge kadar. Yani ol bit аны bit көз алдына кетіріп болмай. Мына мындан başladık. Мына Adem келгені. Шулай ма? Кеттік. Belki peygamberimiz мына мындаdır. Шулай ма? Қарағыз мында. Hem bu bizning peygamberimizden soң kelgan qiyomatga qadar ko'pmidir. Balki mында былайдыр ол бүтінней. Biz вообще көрмейміз. Нешеге хронология ма? Biz yo'q вообще қойдыр мынамда biz. Adamdan başlап. Bizning шанс 4-тен бірсі, 3-тен бірсі. Киттік. Яртысы болар dedi 50%. Андасын нәрсе dedi Тирмизи риваятында 3-тен 2-сі дейді. 2/3 обладатель райды. Біз нәрсе? Bir ақ йон. Шулай ма? Угізінің арқасында bir ақ йон бізге лупы біле қараға керек. Біз қойадыр көрмей бізде. Bu Allah'ın rahmeti mi? Ha? Rahmeti. Kimge? Bizge. Peygamberimizin ümmetine. Hem peygamberimizin dağvatının bereketi bu. Peygamberimizin dağvatının bereketi. Peygamberimizin sünnetinin bereketi. Bizden әлі әзгіне вақыт қала, аның бойынша да сөйлешіміз. Мен қазір ұнытсам, қаушап, бір шылып, қойғырып, сіз мен еске түсіресіз. Сүннетінің берекеті дегеннен, еме? Тағын бірінші хадис қалды. Сахих Муслим. Әнәс радиаллаху анху тапшыра Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты. Әнә әуәлу шафи'ин фил джанна. Мен жәннәттә ең бірінші шафағатшы болашақмын дей. Я первый заступник в раю дей. Яғни жәннәтке кірте тұрған ең бірінші шафағатшы Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бола. Ләм юсаддақ набийюн минәл әнбияи ма суддиқту дей. Bütün пейғамбарлардан да миңа ерген кібік бүтін бір кімге де ермәділер дей. Ермейшеклер дей. Миңа кішілер шанған кібік бүтін бір кімге де шанмайшеклер дей. Миңа шанған кібік бүтін бір кімге де шанмай. Ғайсаға да түгіл. Кімдір айтырға мүмкін? Исус, аның ортынан ерушілер көбірек? Жоқ. Пейғамбарымыз айтты, миңа шанған кібік бүтін бір кімге де шанмайшеклер дей. Ва инна минал анбияи набиян ма юсаддиқуху мин умматихи илля ражулун вахид. Hem peygamberler arasında bulur şunday peygamberdi. Аңа үз халқынан bir kişi ерген себеді. Bir kişini cennet kapkıra peygamber. Қарағыз, peygamberinin, то есть получается, нешекті бәйтіргайын, вот, har bir kişinin бар миссия, шулай ма? Миссия на земле. Hiç şeksiz, ең зор миссия kimlerге тапшырылды? Peygamberlerге. Mesela kimdir? Миссиялар көп бетінде. Mesela bugün медиклар бар, ученый, медицинаны үйренген кішілер бар, kimlerdir rakны үйренелер. Şunun bereketinde mesela kişilerге операциялар ясыйлар.
кімдір анда башқа ширіне үйренген, баш миы нейрохирурглар бар, алар ниндидер открытиялар, то есть это величайший миссияда, аның тұрмышта, мәселен, ол шундай зор эшләр эшләде, кешеләргә файда китте. Иң зор миссияны Аллаһ кешеләрне жәннәткә алып керү өчен кемгә тапшырды? Пәйгамбәрләргә. Карагыз, пәйгамбәр исем әйтелмәгән. Ул хәзер алып бара иң зур миссияны. Аллаһ аны пәйгамбәр итеп җибәрде. Һәм бу кеше гомер буе тырышып, нәтиҗә бер кешене җәннәткә алып килә. Бер кешене. Карагыз. Ни өчен мин әйтәм? Бер кешене җәннәткә алып кирә алса да, это того стоит. Демәк, он не зря жил. Демәк, ул үз вазифасын үтәде. Бер кешене җәһәннәм юлыннан тартып, җәннәт юлына китердең, все булды. Булды. Менә Алланың рәхмәте. Карагыз, кешенең кыйммәте. Вот исламда кешенең кыйммәте. Кешене дөньядагы ширләрдән генә түгел, дөньядагы бәла-казалардан гына түгел, ахирет газабыннан тартып чыгару, җәннәткә Аллаһның рәхмәте белән юнәлтү, карагыз, нинди зур эш бу. Пәйгамбәр гомер буе пәйгамбәр булып, бер кеше аның белән киләчәк ди. Нинди зур җиңү, нинди зур нәтиҗә. Менә бу Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямның сүзе. Һәм сорау. Ни өчен сөйкле пәйгамбәребезнең өммәте кыямәт көнендә иң зур булачак, һәм без сезнең белән каядыр кара йонлы үгезнең сыртында бер генә йон булсак та, ни өчен безгә җәннәтнең яртысы булырга шундый бәрәкәт бирелгән? Ни сәбәпле? Әлбәттә, иң зур сәбәпләрнең берсе пәйгамбәрнең кулында булган корал. Ул нәрсә белән килде? Коръән белән килде. Иң зур, иң бийек китап. Иң зур мөгъҗиза. Менә һәрбер пәйгамбәр, даже менә мөгъҗизаларны гына алсак та, минем теге сөннәтне сөйләргә вакыт каламы, юкмы? Мәсәлән, даже мөгъҗизаларны гына алсак та, карагыз. Һәр пәйгамбәр килде мөгъҗиза. Нәрсә ул мөгъҗиза? Слово чудо не передает значение мөгъҗиза. Мөгъҗиза аның тамыры кала гаҗәзә. Гаҗәзә дигән сүз быть бессильным. Мәсәлән, әйтәләр бит, аның мәсәлән матурлыгын күреп мин гаҗиз калдым диләр. То есть я остался бессильным ди. Гаҗиз. Мәсәлән, гаҗүз диләр. Картайган, бер нәрсә эшли алмый торган әби бабайларга гарәпләр гаҗүз диләр. То есть дряхлый, немощный. Мөгъҗиза это какое-то явление, которое всех оставляет бессильными. Чудо, мөгъҗиза. Һәрбер пәйгамбәр шушындый бер чудо белән килде. 1, 2, 3, 7, 8, 10. Мәсәлән, Муса алейхиссаламның 8 мөгъҗизасы булды. Мәсәлән, ул кулын чыгара иде, кулы ай кебек яна иде. И все понимали, бу пәйгамбәрдә генә була, бүтән бер кемдә дә юк. Муса алейхиссаламның таягы булды. Ул таякны ташлады, таяк үзе курыкты. Таяк нәрсәгә әйләнде? Настоящий, шын йыланга әйләнде. Һәм сихерчеләр, колдуны, увидев это с профессиональной точки зрения, чөнки нәрсә ул колдун? Колдуннар алар алдадылар кешене. Алар бауларны селкеделәр, һәм кешеләрнең күзләрен сихерләделәр дә, кешеләр нишләде? Бауны йылан дип күрде. На самом деле ул бау иде, йылан түгел. Һәм Муса да куркып калды. Сихерләделәр бөтенесен. Сихер это ложь. Ул ялган. Бауны селкеделәр, бау йылан булып күренде. Бөтенесе әйтте, бу бит бау. Йылан. Шуннан соң Аллаһ нәрсә диде? Ла тахаф. Курыкма диде. Кулыңда булганны ташла диде. Һәм аларның ялганнары юкка чыга. Таяк, ниндидер палочка. Шулаймы? Ташлады. Таяк нәрсәгә әйләнде? Шын йыланга әйләнде. Һәм бүтән сихерчеләр күрделәр, бу бау түгел. Селкенеп яткан таяк түгел, бу настоящий йылан. Һәм сәҗдәгә төштеләр Аллаһка. То есть мөгъҗиза иде бу. Это то, что оставило всех бессильными.
немощными. Ғайса пейғамбар Иисус, айталар бетінде, лечил людей, излечил. Ол кішілеріні давалады. Соқырға былай тұрып, қолы біле сыпырды, ол көре башлады. Құлақ іштімеген құлақ ішті. Прокаженный, анда уаба, не білен шерлеушілеріні қолы біле сыпырды, бүтінісі даваланды. Бұл мұғжиза еді. Мұса Салихның не болды? Нәрселі? Сүті бітмес диесі болды. Har birsinin muğjiza buldu. Lekin qarağız hikmet. Peygamber gitti. Peygamberlik bitti. Şulay mı? Muğjiza bitti. Bütünüsü muğjiza. Qaya da ninin? Musa'nın tayağı. Men qayır gördüm kayışаны. Türkiye'de mi qaydır Musa'nın tayağı degeni. Ol tayaqını көп мөгін atsan da yılan qaylanmay. Bitti. Şulay mı? Şudu uşlo. Prorok ушел, şudu ушла. Peygamberimizin muğjizaları көп. Көп бармағынан судақты, неше кіші тахарат алды, нетті, шулай бетінде давалады, көп кішілерінің қолы біле сыпырды, бүтінісі бар. Ләкин ең зор мұғжиза Құр'ан. Пейғамбар кетті, мұғжиза қалды. Шуңа көре ғалимлер айталар, самый большой секрет, нешін пейғамбарның артынан ең көп кіші келе, оның Құр'аны. Ол Құр'ан қалдырды. Һәм менә бу Құр'анда кішілер дүния біткенше мұғжиза көрешеклер. Құр'ан білән алар хақиқатны табып, Аллах юлына пейғамбарыбызның үмметіне келешеклер. Шуңа күрә әйттеләр, иң зур мұғжизаларның бірсі. Бу китмей торган, битмей торган мұғжиза. Һәм пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Ма минал анбияи набиюн илля уътия минал аяти ма мислуху амана алейхил башар." Bir генә bir пейғамбар dedi, muğjizasız келмәде ди. Ол muğjizаны күреп кешеләр иярәләр иде ди, аларга иман китерәләр иде ди. Ва иннама кана аллази утиту вахян аухаху Аллаху иlayya fa arju anni aktharuhum tabi'an yawm al-qiyamah ди. Ләкин миңа ди Аллаһы Тәгалә Құр'анны бирде ди. Һәм мин өметләнәм ди, шушы Құр'ан белән кыямәт көнендә ди күпчелек кеше минем өммәтемдә булачак. Мин иң күп өммәтле мин булачакмын ди. Иң күп иярткән үзенә мин булачакмын ди. Димәк, шушы Құр'ан белән. Шуңа күрә Құр'ан muğjiza дәвам итә. Таяк һаман яланга әйләнә. Шулаймы? Менә шуңа күрә бу Аллаһның рәхмәте һәм тагын бер буквально бер 5 кенә җөмлә. Шулай ук пәйгамбәребезнең өммәтенең бәрәкәте нәрсәдә? Без әз яшибез. Безгә Аллаһ әз бирде гомер. 940 ел яшәде дә, үлем фәрештәсе килгәч, нәрсә? Тукта, минем бит әле тагын яшисе калды диде адәм. Шулаймы? Чөнки бүлеп биргән иде 40. 960 яшендә. 40 яшын бүлеп биргән иде Давудка. Шулаймы? 950 ел Нух әле ул бит аның стаж гына работый. Әле ул 1000 елдан артык яшәгән булар мөмкин. Аллаһу алам. Шуңа күрә кешеләр 100 ел яшәделәр. Не то что 100 лет, а 1000 лет. И алар намаз укыдылар ничә ел? 1000 ел намаз укыдылар. Шулаймы? 1000 ел ураза тоттылар. 1000 ел Аллаһка гыйбадат кылдылар. 1000 ел зикр әйттеләр. 1000 ел тәсбих әйттеләр. 1000 ел тәүбә әйттеләр, истигъфар кылдылар. Ә без күпме? 60 белән 70 арасы диде в среднем. Между 60 и 70 годами диде. И мало кто переживет диде. Хотя Путин әйтте, узаграк яшәячәксез диде. Арттырабыз диде, шаймы? Ләкин юк, пәйгамбәрбез әйтеп калдырды, 60 белән 70 диде. Артыгы яшәмәячәксез диде. Ләкин карагыз. Мы должны конкурировать. Кемнәр белән? С кем? Кыямәт көнендә зарай. 1000 ел гыйбадат кылучылар белән. Шуңа күрә 60-70 ел ішіне Аллаһның рәхмәте, бәрәкәт килде, біз алардан күбрәк жәннәткә кирергә тиеш. Не хисабына? Безнең гамәлләр орта. Ир кеше намазын җәмәгатьтә укыса, бер намаз укый, ничә намаз языла? 27. Ураза тотабыз 30 көн, ахырдан 6 көн истибез, тапкырлана 10-га. Ничә языла? 360 көн. 36 көн урына 360 көн. Менә шулай иттиреп безнең нишлей? Безнең 60 ел әйләнә 1000 елдан артык тагылардан да без күбрәк җәннәткә керә алабыз иншалла. Ярар, җәннәтнең иң хөрмәтле кешеләре. Киләсе тема җәннәтнең иң хөрмәтле кешеләре.
О, сезгә 8 мартка бүләк Җәннәтнең иң хөрмәтле хатын-кызлары дигән тема була икән әле. Субханакаллаһумма бихамдик, шаһаду ла илаһа илля антә, астагфирука ва атубу илейк.